Сәлам малайлар һәм кызлар, сезнең белән мин Айваз Садыров һәм беләсезме, бүген ностальгиягә бирелеп, балачак уеннарын искә төшерәсе килеп китте. Электрон уенчыклар чәчәк атагана башлаганда, компьютер бигрәк мобиль уеннарны күреп тә белмәгәндә, без нәрсәләр белән күңелләрне күрә идек. Хәзер сезнең игътибарыгызга кичкенә генә топ, татарчалатып әйтсәк, төп 5 тәкъдим итәм. Бу уйнау техникасы һәркемгә таныш уенны кулына алмаган бала булган микән 90-2000 елларда. Барлык буҗраларны кертеп битерәм дип күпме җен ачуы чыга иде безнең. Нерв кылларыңны таткалап, гадичә әйтсәк, бераз психланып аласың килсә, бу уенга ябышырга була. Уенчыкның эчендә суы агып бетсә, уенчык яраксыз санала иде. Ә бу уенчыкны без Радуга дип атый идек. Дөрес атамасы Слинки. Бу пружина уенчык 1943 елда ук чыга башлаган. Соңрак без аның төрле формалардагысын күрдек. Йолдыз, йөрәк һәм башкалар. Уенчыкның иң кызык үзенчәлеге баскычтан төшә алуы. Бу уенчыкны аеруча малайлар яратты. Еракка сикерә ала торган кичкенә генә резин туп. Синнән сикереп качкан тупны эзләп уйнаганга караганда күбрәк вакыт үтә иде. Иң истә калганы аның исе. Хәтердә минекенең ишендә йолдызлар да бар иде. Йолдызларын аласы килеп, урталайга кискән иде. Минем сеңлем булганлыктан безнең өйдә курчаклар да бар иде. Безнең балачакка туры килгән иң модный курчак ул Барби. Мондый курчагы булмаган кыз баланы очрату кыен иде 90-2000 елларда. Минем сеңлем башка кызлар кебек үк үзе киемнәр тегә иде Барбига. Кәгазьдән өйләр ясый иде. Соңрак курчакның Кен исемле егете бар икәнлеге дә билгеле булды. Тик ул егет курчак безнең өйдә барлыкка килмәде бугай. Соңгы 5нче уенчыкны атаганчы искә төште минем чәч алдырасым бар икән. Ә мин аны Гельф Парижы салонында алдырам. Стиль остамастерлар, оптималь бәя, киңәш итәм, сылтамасы аста. Тиздән бәйрәмнәр, оригиналь бүләкләр артыннан Билбауга мөрәҗәгать ит. Чын күн эшләнмәләр, портмоне, клатч, сумка, каеш һәм башкалар. Сылтама шулай ук аста. Малай кешегә туган көнгә нинди бүләк телисең дисәләр, ул күз дә йоммый тимер конструктор дияр иде. Ачкыч, шүрек, гайка, болт белән танышу да шушы конструктордан башлангандыр булачак чын ир егетне. Миндә мондый конструктор барлыкка килгәнче, күрше малаена кирип җыя идем. Аннан ниһаять үземдә дә барлыкка килде. Бу балачак уеннарның төп 5леге иде. Минем версия буенча. Мөгаен сез дә алар арасыннан үзегезнең яраткан уенчыкларыгызны тапкансыздыр. Тапмасагыз, комментарийларда үзегезнекен языгыз. Бу видео шаса чираттагысын балачакның электрон уенчыклары турында төзермен. Әлегә лайк куй, дусларыңа җибәр һәм минем YouTube каналга языл. Пока.